Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Әлбәттә, театрның сихри көчен бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Нәкъ шул ук көч тамашачы белән артистны бер-берсенә бәйли. Алтын балык кызлары да әлеге ятмәгә эләккән ахырсы. Алар бүген Чаллыга, Уфа шәһәреннән кунакка килгән Нур Татар дәүләт театры артистлары белән очрашуга ашыгалар. Безнең ике арада иҗат юлларына тузан төшмәсен иде. Шуннан да 2 елдан 2 елга килеп торсак, ул бик әйбәт булыр иде сезнең өчен дә, безнең өчен дә. Беренчедән бу ни өчен кирәк? 2 ел эчендә театрда әлбәттә күп кенә яңа әсәрләр чыга. Безнең инде biz театрыбыз тарафыннан елына 4 спектакль чыгарып барабыз. Әлбәттә ул чыгарган спектакльләрне тамашачыларга күрсәтеп барасы килә. Ә икенчедән инде үзебезнең яраткан тамашачыларыбыз безне көтеп торалар кайчан кидерләр икән дип. Сезне үзебездә олы кунаклар иттереп көтеп калабыз үзебезнең шәһәрдә. Әлбәттә безнең Чаллы тамашачылары өчен сезнең килүегез үзе бер бәйрәм булып торачак, чөнки чыннан да әле хәзерге киләчәк кебек олы гастрольләрегез безнең шәһәрдә булганы юк. Шуңа күрә бу беренче тапкыр. Сезгә уңышлар. 3 көнлек гастроль безнең өчен барыбер җаваплы. Өчен дигәндә һәр вакытта да иң матур әйберләрне алып киләсе килә, тамашачыларга очрашасы ошыйсы килә. Мин уйлыйм, бу гастрольләр уңышлы булыр. Безнең өчен дә һәм шулай ук сезнең өчен дә. Сезгә килергә күптән кызыгып йөри идек инде. Әмма дә ләкин Нур театры килгән дигәч, без инде алданрак сезнең белән танышырга, очрашырга килдек. Без Чаллы театрын бик яратабыз, шулай да Нур театры турында да бик күп беләбез. 20 ел дәвамында сез күпләр мәхәббәтен яулагансыз. Шулай да гастрольләр маршруты ничендер быел Чаллыдан башларга булгансыз. Моның берәр сире бармы? Бу юкка түгелдер. Сөйләп китсә, аның серләре күптер инде ул. Ничен дигәндә безнең кан кардәш туганнарыбыз сезнең якта. Без инде дусларыбыз монда. Һәм шул аның төп сире шундадыр. Сезнең театрга да менә 20-нче театр мизгеле. Biz indi şırnap тұрып, өзебезнең эшләребез белән, дуслар белән очрашырга киләбез. Һәм уйлыйм, мондый очрашулар безнең традициягә да керер дип. Хуҗалык итәргә осталыгым юк. Сәләт дигәнне Ходай бирмәгән. Шуңа күрә гел буш йөрмәс өчен үземә шөгыль таптым. Артистларның тормышын бизим. Aktrisalarının. Biz сезне тамашачы буларак сәхнәдә бик күп еллар беләбез. Сезнең рольләрегез белән горурланабыз, сокланып карап торабыз. Шулай да хатын-кыз буларак шибәр булып калуыгызның сире нәрсәдә? Рәхмәт. Нәне кеше булган ханымга шундый матур сүзләр әйткәч, әлбәттә миңа бик тә рәхәт. Хатын-кыз андый сүзләрне беркайчан да ишетеп туймый. Шуңа күрә рәхмәт комплиментларыгыз өчен. Рәхмәт. Хатын-кыз һәр вакытта матур булып каладыр ул. Күңеле бай кеше, күңеле бай хатын-кыз. Үз-үзе белән гармонияда яшәсә, янындагы балаларын, үзенең бергә эшләгән коллегаларын яратса, гомумән халыкны, табигатьне, шушы тормышны күрә белеп, матурлыгын күрә белеп яшәсә, хатын-кызның күзендәге ышкыннары бер вакытта да бетми, гүзәллеге бер вакытта да бетми. Күңел матурлыгы тышкы кыяфәткә караганда байрак. Артист кеше сәхнәдә елыйда, көләдә. Менә шушы вакытта хатын-кызда бит инде мимика бик көчле була, әйме? Җиршыклар барлыкка килә. Ә менә шушы әйтәләр бит, мимика күп булган саен җиршык күбрәк була дип. Ә менә соң сездә нишләп күренми? Ул җиршыклар кай вакытта шул тиклем матурлый, мөлаемлек бирә. Шуңа күрә
Менә бөтенләй генә дә җыерчыксыз хатын-кызларны күрәбез тормышта бит. Әгәр дә күңелләре төшенке булса, яшенә карамастан алар олырак яшь биреп була. Шуңа күрә күзеңдә ышкыннар булса, күңелең үзең белән әле генә әйтеп беттең, үттең гармонияда булса, барысы да менимчә матур була. Шушы 25 ел театрда эшләү дәврендә галимәт күп рольләр уйнарга туры килде. Шундай бәхет тиде. Бәлки бөтен актрисалар өчен дә андый бәхет эләкмидер. Мин үземне ул яктан бәхетле актриса дип саныйм. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Без бик шат сезне шәһәребездә күрүебезгә. Алга таба да таң бик үрләр яуларга язсын сезгә. Амин. Рәхмәт. Сезгә дә уңышлар телим. Ашык булма, хөрмәт күрсәтеп. Төпсен белән әйткәндә, синең Гөлтияң бит. Кызларны алып чыгып китеп бетте. Димәк, син ана хөрмәт күрсәтмәгәнсең. Җитди җавабыңны ишетәсең. Мин бит бер нәрсә әйтмәдем. Җитди барсың. Бер эшне кызны хәзер бирәдек маташ, ха? Рөстәм Салихов Нур Татар дәүләт театрының әйдәп баручы актеры. Аны мәхәббәт герое диләр. Яраткан роле Җизнәкәй спектаклендә Гыйззәт. Рөстәм, беләсеңме, Нур театрында син минем иң яраткан актерым. Минем күптәнге бер хыялым бар, синең белән фотога төшергә. Алай сайда чам. Шәп фото булырга тиеш бу. Мин сиңа аны Уфага интернет аша җибәрермен. Контактка мен. Контактка. Беләсеңме, фотога төшү дигәннән минем бер дустым бар, аның хоббие фотога төшерү. Ул һәр вакыт көне буе шуның белән шөгыльләнә. Менә театрда уйнау синең өчен ул хоббиме, әллә инде эшме? Әле не значит әйтергә. Хобби бит ул кешенең менә яраткан эше. Профессия инде ул менә син укыдың, шуңа күрә шул эш белән шөгыльләнергә кирәк, иртүк торасың, барасың. Минем өчен театр ул тормыш. Чөнки беләсеңме, көн сайын мин спектакльдә уйныйм диярлек. Менә безнең театрда күпме спектакльләр бар, берничәсендә генә мин катнашып калгансында, барысында да мин бар. Шуның өчен көн сайын мин киләм, мин бәхетлемен. Артист өчен рольләр булса ул иң зур бәхет бит инде. Мин бәхетлемен. Аңлашылды. Аннан соң сәхнә кешеләр арасында менә шундый сүз йөри, имештер, артистлык ул профессия түгел, диагноз. Менә шушы ширне йоктыруга ничә ел үтте инде? Мин 2нче курста укыганда миңа роль бирделәр инде. Мин спектакльләрдә катнаша башладым. Менә шуннан бирле мин шигырьләдем ул театр белән. Инде менә театрда уйнаганда сүзләрне оныткан чаклар да буладыр, ниндидер кызык хәлләр сөйләп бирерсең. Әлбәттә була инде. Менә безнең театрда күбенчә яшьләр, шуңа күрә без бер-беребезне төрттерергә яратабыз, бер-беребезнән шаярабыз. Бер мәнне Мактанчык әтәч спектаклен уйнадык, балалар өчен әкият. Мин чыктым, Мактанчык әтәчне уйныйм инде. Важно, йөрим дигәндә, йөрим важно. Бөтен партнерлар егылып көлә бит. Әйтәм, нәрсә булды соң? Инде уйныйм тегеләр өчен дә, үзем өчен дә, булар бит көләләр, туктай алмыйлар. Инде минем сүзләр бар. Алай булгач, бир минем уенчыкларны. Партнер тотты. Менә уенчыкларымны, менә синең кыйрыгың диде. Барлык караса, мен ярты сәгать кыйрыксыз важно дигән. Үзем дә шок тотылдым, тик елаганга салышып көләк. Спектакль туктады диярлек, ләкин бардык инде. Зритель аңлады, бергәләп көлештек. Анасы булды. Тормыш тамашаймы? Андый хәлләр күп була. Яшьләр театрга йөриме? Ничегрәк? Әлбәттә йөри, бездә күбесенчә яшьләр йөри инде. Чөнки бездә нинди тамашачы килсә дә, аларга үзенең спектакле бар. Алар өчен классика куябыз. Яшьләр менә гашыйклар көне килеп карагыз. Гашыйклар көне дигән спектакль була, ул яшьләрчә. Без анда инде үзебез шаярабыз, анда режиссер куйган әйберләр әз генә кала, калган үзебез эшләп бетерәбез. Синең фанатларың да күптер. Аллага шөкер. Бардыр дип ышанам инде. Иң курыкканым менә мин зрительне туйдырам дип. Шунардан гына калганы рәхәтләнеп чыгып уйныйм. Бүгенге очрашудан соң шундый нәтиҗәгә килдем. Рөстәм компаниясендә һәр вакыт күңелле. Ул җыр телле һәм юмор хисенә бай. Шуңа да күп кенә кызлар аңа гашыйк. Син минем белән шаярып торма. Я, күп таби. Şekerler. Vallahi. Җитте.
Ne? 14 сентябрь көне Жизнәкәй, 15 Гашыйклар көне, 16 сентябрь Соңлаган бәхет, Сабый һәм Карлосын әкияте бар икән. Минем бөтенесен дә күрәсе килә, бөтенесе дә барасы килә. Сезнең теләк безне бик нык шатландыра. Мин уйлыйм, сезнең теләк тамашачыларда да бар булыр дип, һәм менә бу очрашкан көннәрдә 14, 15, 16 һәм балалар спектакле 18-дә, 30-да башлана. Минемчә, безне тамашачылар кирерләр һәм репертуарда иң матур спектакльләрне алып килдек. Һәм аларның күңеленә хош килер дип уйлыйбыз. Бу елы күбрәк менә комедиялар күренә. Бу махсус шулай сайландымы? Җиңелрәк әйберләр бүген халыкка нишләптер якынрак. Дөрес, бу безне театр әһелләрендә борчый. Ни өчен дигәндә, җиңел әйберләр генә әле безнең яшәүебезнең нигезен тасвирламый. Безнең репертуарда җиңел әйберләр дә бар, һәм шулай ук уйлана торган фәлсәфи әйберләр дә кергән. Мин уйлыйм, тамашачыны ниндидер шомландырмыйк, җиңел әйберләр белән күңелле, матур, нәфис әйберләр аркылы очрашыйк әле. Әбелхайр Касымович, сезнең труппада ничә артист? Бүгенге көнне, Аллага шөкер, 44 артистыбыз бар. Миңа кызык, 44 артист. Рольләр нинди тәртиптә бүленә ул? Аларда һәрберсендә 44 холык, характер дигән сүзләрне нинди тәртиптә бүленә рольләр? Эшлим дигән кешегә, тырышкан кешегә эш тә бар, аш та бар. Уйлаганыгыз бармы? Әмма тамашачы сезгә ни өчен йөри микән? Тамашачы ул нәрсәгә килә? Үзе эзләгән сорауларга җавап табасы килә. Җавап ул нинди декларатив юл белән генә түгел, ул нәфис юллар аркылы, матурлык аркылы кешеләргә барып җитә. Менә мондый сөйләшү, мондай аралашу ул сәхнәгә генә түгел, гомумән кеше арасында кирәктер. Гаиләдә дә, үзең эшләгән урында да без инде шушы эшләрне башкарырга тырышабыз. Сезнең бит әле быел 20 ел, юбилей елы. Сезне беренче чиратта тәбрик итәбез әлеге истәлекле дата белән. Һәм 20 ел эчендә менә эшләнгән эшләр, булар күз алдыннан үтәме? Сез бит инде беренче көннән үк театр белән идарә итәсез, баш режиссерында беренче көннән үк. Менә 20 ел гына түгел, 22 ел элек булды бу хәл. Без инде 2 ел студия рәвешендә яшәдек. Аннан инде дәүләт статусы алып 20 ел менә бүгенге көнне үтеп тә киткән. Без башлаган идек ни бары 5 кенә кешедән. Бүгенге көнне 44 кеше. Бу бик зур байлык ул. Ни өчен дигәндә, без шушы еллар эчендә махсус курсларда үзебезгә югары белемле артистлар әзерләдек. Күп тамашачылар белән очраштык. Һәм шулай ук шуны да әйтәсе килә. Шиткә чыгу менә сезгә дә киләбез. Сезгә килеп халыкка күренү ул җаваплы. Без инде моңа кадәр Мәскәүдә дә булдык. Мәскәү тамашачысы белән дә очрашып, аралаштык. Бүгенгесе иң шатлыклы, иң куанычлы минутлар без халыкка кирәкбез. Бу инде иң зур бәхетләрнең берседер. Шалыдан соң кая юл алачаксыз инде? Аннан соң инде үзебездә сентябрьнең 28-е, ни өчен бу саннарны мин ачык әйтәсем килә. Бүгенге көнне араларны көтеп тору түгел. Берничә сәгать сез Уфада буласыз, берничә сәгатьтә менә без монда килеп җитәбез. Әгәр дә яршаллы тамашачылары безнең якка киләселәр килсә, рәхим итсеннәр. Бүгенге көнне аралашу юллары җиңел. Әгәр дә без сезне дә күрсәк, biz бик шат булырбыз, көтеп калабыз. Чакыругыз өчен зур рәхмәт. Кем белә, бәлки әле барып та чыгарбыз. Башкорт Нур театрының спектакльләре 14 сентябрьдән 16 сентябрьгә кадәр Энергетик мәдәният сараенда узачак.
Безнең дә 2007-дән соң бит инде барган юк. Бик әйбәт. Менә әңгәмәбезне дәвам итеп, әйдәгез кызлар, хәзер залга керәбез. Безнең үзебезнең Алла берсә 14 октябрьдә ачылачак спектакльне карап китик. Өзекләрен шуның, әйдәгез залга узабыз әлегә фән. Кунаклар үзебез бездә. Kiş koyunları yok. Ey bizge şakta jüri turgan kiş koyunlar. Sızdırıp vermon oynarlar idi. Mine şulay 4 jigit, 4 kız para karşı gelip 8'li sanım yasa bir turganlar idi. Кайчандыр мин дә шулай спектакльләрдә уйнадым. Рәхәт чаклар. Миннән дә шәп артистка чыгар иде, улаймы, кызлар? Минем артистка булып балачак хыялым.